sevimsiz, kadirli konaklar. Татар халкы тормышының айырмасыз bir өлеше булып тора. Чай – это неотъемлемая часть жизни татарского народа. Бу эчемлектән башка көндәлек тормышны үз алдына да китереп булмый. Без этого напитка невозможно представить нашу жизнь. Бераз баш авыртса да, кәеф булмаса да, безгә чәй ярдәмгә килә. Ул ниндидер бер сихри көчкә ия сыман. Чәй эчкәннән соң, бу дөньяга яңадан туган кебек буласың. Күңелләр үсеп, эшләр килеп китә, көчләр өстәлә. Если что-то нас беспокоит или нет настроения, чай всегда приходит на помощь. Он словно обладает какой-то волшебной силой. После чашечки чая ты словно заново родился. Юкка гына әби бабайларыбыз чәй ул тәнгә дә, җанга да сихәт дип әйтмәгәннәрдер. Не зря наши бабушки и дедушки говорили, что чай он и для души, и для тела. Чәй эчү церемониясы Кытайда туган йола. Анда чәй эчү өчен махсус чәй йортлары бар. Чайная церемония родилась в Китае. Там даже есть специальные чайные дома. Чәй эчү йоласы Мәскәү дәүләтендә иң беренче 17-нче гасырда барлыкка килә. Чәйне башта дару буларак кына кулланалар. Аннары экзотика эчемлек булганга, аны эчү модага керә. А у нас традиция пить чай появилась в 17 веке. Сначала чай пили только как лекарственное средство, а потом он вошел в моду как диетический напиток. Һәм безнең татар халкына да бу эчемлек хуш килде. Чәй табыны матур итеп бизәләр, бәйрәм төсенәләр. И нашему татарскому народу этот напиток пришелся по душе. Чайный стол всегда украшается празднично и красиво. Чәйнең матурлыгы һәм горурлыгы ул самовар. Безнең өстәлебезгә игътибар итегез. А гордость любого чайного стола – это самовар. Обратите внимание на наш демонстрационный стол. Самоварның тарихы бик бай һәм кызыклы. Безнең илдә иң беренче самовар Уралда 1739 елда бакырдан ясалган. Иң беренче самовар ясаучы остаханәне Тула шәһәрендә 1778 елда слесарь Лисицын оештырган. История самовара очень интересная. Самый первый русский самовар был сделан из меди в 1739 году на Урале. Первую в стране мастерскую, которая занималась только изготовлением самоваров, организовал в городе Тула в 1778 году слесарь Лисицын. 1850 елда Тула шәһәрендә генә дә 28 самовар фабрикасы булган. Алар елына 120 меңгә якын самовар эшләп чыгараннар. Башта керосин самоварлар булса, аннан соң электр самоварлары да, сувенир самоварлары да эшли башлыйлар. Ә 1990 елдан музей ачыла. Анда 400-дән артык экспонат урын алган. В 1850 году только в городе Тула было 28 фабрик по изготовлению самоваров. В год они производили до 120 тысяч штук. Сначала самовары были керосиновыми, потом электрическими и даже сувенирными. В 1990 году в Туле открывается музей самовара, в котором представлено более 400 экспонатов. Әзер самоварга төрле рәсемнәр төшерелә. Самоварны болын шәшекләре, үләннәр, җиләкләр, урам пейзажы күренешләре белән бизиләр. Самовар Россиянең бер символы булып тора. Сейчас самовары самые разнообразные. Очень часто их расписывают в технике гжель, хохлома, а также украшают изображениями цветов и ягод. Самовар является символом России. Biz gençler hazır çayını zamança içimliklerde kaynatıp içeriz. Bizning əbi babalarımız çayını samovarlarda kaynatıp içip köpke faydalarlar deyip sanıganlar. Самоварда кайнатсаң гына чын тәмле чәй була диләр. Мы молодые уже привыкли пить чай из чайников, но наши бабушки и дедушки считали и считают, что самый вкусный и полезный чай только из самовара. Борынгыдан килгән гадәт ул. Туганнар белән бергәләп, түгәрәк өстәл янында җыелышып, чәй янына бал яки шикәр, кайнар койма, чәкчәк, гөбәргә белән сыйланып аралашып утыру. Нинди матур күренеш, шулай бит дуслар. Замечательной традицией было собираться большими семьями за одним столом и вести добрые беседы, общаться за чашечкой чая с горячими блинами,
сладким чак-чаком и вкусной бадьей. Какая чудесная традиция, не так ли, друзья? Ә хәзер менә шундый матур бәйрәм безгә багышланган безнең укучы балаларыбызның чыгышларын карап узыйк. А сейчас представляем вашему вниманию выступление наших замечательных учеников. Они подготовили творческие номера к этому теплому, доброму празднику. Встречаем Паша Алапс.